Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Синең Әйдә, әйдә, өстеңә төшкән эшләпәләр өсте. Әй, инде шәһәрдә. Монда монда куерсың, элеп куерсың инде. Монда инде бар бит әле. Ярар, Исәнме, Зәйтүнә апа! Ни хәлләрең бар? Нәфисә кызым, син түгелмесең бу? Әллә бетереп тә кайттыңмы? Юк әле, Зәйтүнә апа, тагын бер имтихан калды. Зөфәр кайтты дип сөйлиләр. Дөресме соң, Зәйтүнә апа? Кычкырма, кызым, кычкырма. Йоклый әле. Бу вакытта, бу вакытта йоклап яталар димени? Уятырга кирәк үзе. Уятырга! Йокласын, тегендә бер дә йокысы туйганчы йоклый алмагандыр. Бигрәк иркәлисең инде, Зәйтүнә апа, малаеңны. Без бөтен хатын-кызлар да шулайлар инде ул. Менә үз балаң булгач белерсең ә. Зөфәр нинди бала булсын инде? Армиядән әйләнеп кайткан егет бит инде ул хәзер, ир кеше. Безнең өчен сакаллары билләренә җитсә дә бала инде алар. Димәк, уятмыйсың инде, Зәйтүнә апа? Эй, йокласын инде, кызым. Йә, үзең сакламсың. Бер атнадан китәм. Икенче кайтуыма диплом белән кайтырмын, Зәйтүнә апа. Алла боерса, диген, кызым. Алла бирса, Зәйтүнә апа, Алла бирса. Зөфәр урыныннан торган. Нәфисә дигәне сине күрәсе килә. Алай сине табып Исәнме, Зөфәр? Эй, мин хәзер варенье йоклатмыйм әле. Тәмләп янәшеп чәйгә. Аблагы сатып ал инде. Нигә бөтәй Госман? Хат язырга яратмыйм бит. Аннары 3 ел буена көтеп аласың дип. Гүзәллек булмаса, сатып калган булыр идем мин сине. Чибәр егет кызлар янында егетләр бик күп чуала бит. Күптәннән башымны әйләндергәннәр инде. Шүрләр, шушылай очрашырбыз. Бер дә уйламаган идем. Эй, моряк, кил. Үбим әле үзеңне ичмасам. Кич су буена кылып дип сакалын тотып куй, пока. Исәпте бу. Нәрсә дисең, улым? Һә, сакал җиткән мин әйтәм инде. Кырынырга кирәк. Кырын, улым, кырын. Ни? Нәфисә китте дә инде. Очты гына. Бигрәкләр дә игелекле бала инде. Бәхетләре генә бирсен инде Хода. Инде китсәгез дә ярар инде. Әй, әткәй, оялтасың. Соң, нәрсәсе оялтсын инде аның? Армияләрдән әйләнеп кайттың. Инде озак тормассың. Башлы күзле дә булырсың. Миңа да бик авыр ялгызым гына. Әтиең генә бар. Өйләнмичә озак йөрде. Әти дигәннән, бүген төнлә төшкә күрдем мин аны. Әйбәт булган булып, нәрсә дип? Биленнән сөлгесен чишеп, минем кулыма тапшырды. Хәерле дә булсын. Карале, әнкәй, кичә авылда әти белән Илшат абый турында нәрсәдер мыгырдап маташты инде. Берни дә аңламадым. Алар арасында нәрсәдер булган ахрысы. Әтиеңне Сабан туенда җиңгән бердәнбер кеше ул Илшат абый улым. Колхозга агроном булып кайткач җиңгән кызлар. Эй, хурланган иде инде шул вакытта әти. Ничә ел рәттән Сабан туй батыры булып калганнан соң бик авыр булган. Күпме әйттем, көрәшмә, яшь чагың да түгел дидем. Менә киләсе елга Илшат белән бер көрәшәм дә, бүтән мәйданга аягымны да атламыйм дидем. Көрәштән җиңелеп китәсе килмәгәндер. Шулайдыр. Барыбер җиңә алмадымы? Ләкин җиңгән дә булыр иде. Үлеп китте бит. Димәк, әнкәй, әни, көрәшергә дип биргән ул миңа сөлгене. Көрәшергә дип! Нәрсәгә кирәк сиңа бу әйтмисең инде, ә? Юлдан ияртеп кайткан һәрбер кызга шулай бәйләнәсең син. Ничек? Исемнәрен сорап. Юк инде, бәйләнгәнем юк. Ә менә синең исемеңне беренче тапкыр гына сорыйм. Йә, кем булдың инде син? Шәүкәтнең дусты дисең ич. Үзеннән сорыйсың инде. Шулай итмичә булмас ахры. Шәүкәтнең мондый чибәр сеңлесе бар икәнен белми әле мин аны. Сорарбыз. Тиз онытасың икән син. Ә минем сезнең авылга кайтканым бар. Кайчан? Кайчан икәнен үзең бел. Һаман танымыйсыңмыни? Юк, танымыйм. Ә мин сине яхшы хәтерлим, сөйкеле малай. Син теге коега егылып төшкән кыз түгелме соң? Нишләп инде егылып төшкән? Мин бит анда чиләккә утырып, үзем төштем. Точно, точно, Регина бит әле син! Кое космонавты! Ул чагында син аны котыртып төшергәнсеңдер дип мине кыйнадылар. Эх, Регина! Эх, кызлар да булып җиткәнсең инде, ә? Кызык инде син. Әллә кызлар түгел идеңме? Кыз инде кыз. Элек бит син чиләккә генә сыя торган кыз идең. Ә хәзер менә тотып кияүгә бирерлек булгансың. Эх! Үзем генә урлап калырмын сине ахыры. Урлатсалар, урлатсын. Я, яра, яра. Шәүкәт белән утырып бер сөйләнсәкме? Ул миңа сине бөтен приданыйларың белән бирәчәк. Менә шул. Әйдә, әйдә, киттек әле, килә. Молодец. Чибәркәй, бар, бар, торып килеп җитте. Шәүкәтләрнең өйләренә үзем киченә киләм. Мә авыр булса үзең генә алып кайтыйм диярбез. Йөр, ачуланып. Алина, керәм монда. Әйе, менә Милович. Әйе, исәнмесез, исәнмесез. Син нәрсә, эш башласа кызлар утыртып йөрисең әллә? Юк инде, менә Милович. Ни, очрады, алып кайттым инде. Шушы авылга кайтам диде. Әйе. Ишәк башына тора. Төнге 12-гә кадәр вагонны бит бушатып бетерә икән, беләсең? Бушатып- Монда кызлар белән чиста тотып. Бушатып бетерәм мин аны, менә Милович, бушатып бетерәм. Син бушатып бетермичә генә кара. Вагон өчен штрафны кесәңнән түләтәм. Аңладыңмы? Аңладым, менә Әле даже. Тагын бер башлап килеп сорап күрсәң, үзеңә үпкәлә. Ярар, аңладым. Алашында менә эшлисең килмәсә, әнә, сәләт итеп кире сыргытасың. Аңладыңмы? Аңладым. Бар, бар, шунда бул. Ярар, киттем, менә Милович. Сәламсез. Сәлам. Ни кычкырышасыз? Әй, тыңламыймы? Тыңламый шул менә. Нәрсә эшләп синнән сорарга да инде. Китик син. Бәләкәй инде. Синең анда ни эшең бар? Ә син нәрсә калып басып торасың? Бар, хәзер үк шунда бул. Ни кычкырасың син аңа? Син нәрсә, миннән сорыйсыңмы? Синнән инде. Миннән соралар, кем булдың соң әле син? Ә син кем булдың аңа кычкырып торырга? Минем колхоз шоферы. Теләсәм кычкырам, теләсәм. Ә ул минем белән бергә уйнап үскән дус. Хәзер ул гафу итте. Нәрсә? Шушы малайданмы? Юк, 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 менә Милович, шаярта менә ул, шаярта, менә Милович. Я китәм. Син дә беләсең, ул ничә калып. Зөфәр. Я. Әйдә, китәм. Яра, килерсең әле яныма бер нәрсә сорап. Гафу ит инде. Гафу ит. Бар. Моннан ары кешегә кычкырып йөрмә, яме? Зөфәр, нишлисең син? Аның кем икәнлеген беләсеңме син, Зөфәр? Кем соң ул? Безнең шикелле гап-гади кеше ул. Зөфәр. Тик азындырып кына бетергән иде. Ул хәзер бөтен эшен миннән алачак, аңлыйсыңмы, миннән? Әллә шуннан куркып торасыңмы? Курыкмыйм, курыкмыйм мин аны. Хөрмәт итәм мин аны, хөрмәт итәм. Кайсы җире хөрмәт итәсең аны? Ул бит сиңа эткә кычкырган шикелле кычкырып тора. Кычкырсын, кычкырсын. Аны монда кычкырырга дип куйганнар, кычкырсын. Кермәсен безнең арага, Зөфәр. Мин нәрсә эшләргә кирәклеген үзем беләм. Ярый, киттем мин. Сине яклап чыгам, ә? Зөфәр, кирәкми мине якларга, кирәкми, ярый. Эшем күп, киттем, Зөфәр. Аңламассың кеше, аны яклап чыгасың. Җибәрә. Нигә ияртте? Син инде, син. Кем соң мин? Әнисе. Каян белдем инде? Синнән башка кайчан кайткан буласың? Нәрсә? Нәрсә? Күзләрең мөлдерәтеп карап тора. Нигә минем белән алай итеп сөйләшәсең? Ә ничек кирәк соң сиңа? Икмәк үстерү иң игелекле хезмәт, Батыр Миңнуллин. Ишеттеңме, дустым, ни әйтә? Мин сине игелекле хезмәт юлына басарга ярдәм итәм. Әйдә. Әйдә, Зөфәр, язып килик инде, салып торам бит. Әйдә. Бер минут. Кая китте әле ул, халык көтеп тора. Колхозга керәм дип гариза яза. Син бигрәк инде. Бергә эшли торган кешенең дәрәҗәсен төшереп, әллә кемнәрне яклап чыгасың. Әллә кем түгел ич, минем шикелле көрәшче ул. Бик кирәк иде сиңа. Кирәк шул. Аның башка кызы бар. Ничек? Шулай. Шәүкәтнең сеңелесе белән йөри. Минем кызны тартып алды да йөри. Йөрмәскә иде, әллә шуннан куркып калдыңмы? Курыктым дип курыкмаска. Сабан туе батыры булып калгач үзем, әллә кемгә коя башладым. Бергә уйнап үскән дус җитмәсен. Син нәрсә? Чынлап сөйлисеңме? Уйнап сөйли, уйнап. Ышанмыйм мин сиңа. Алдыйсың. Ышанмасаң, әнә, үзеннән сора. Мөнсәле су буе кайтып килә. Нихәл, чибәркәй? Әйбәт. Апам белән дисеңме? Зөфәрне армиягә озатып калган кыз. Миңа сезнең турыда Зөфәрнең сөйләгәне бар иде. Нәргизә дидегез. Нәргизә. Ә мин Регина. Ай-яй, мультфильм. Әйдәгез, хәзер кочаклашып үбешегез инде. Хатын-кызның сөйләшкәнен инде үз башыма яратканмын. Сине онытырга теләп читкә дә китеп карадым. Тик барыбер яратуыма, сагынуыма түзә алмыйча кире кайтырга туры килде, аңлыйсыңмы? Бу турыда бүтән сөйләшмибез дип әйткән идем бит инде мин сиңа. Чү, ниндидер тавышлар килә анда. Бер үзгәрүләр бар. Егетләр, алай итеп барып булмый, әйдәгез. Тизрәк больницага алып барырга кирәк. Бәлки йөгереп булыр, бәлки тизрәк машинага. Тик машинага! Нәрсә булды, ә? Сикергәндә судан алып чыгып киләләр инде. Ярдан суга сикергәндә. Илен сындырды бугай! Әй, кеше түгел инде алайса. Тик кенә тор әле син, карап торсалармы? Суга! Алып китте машина. Әйдә, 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 җегетләр, әйдә, тотыгыз, әйдә. Тизрәк. Апа, әйдә, без булыр әле, әйдә. Тизрәк, әйдә. Юллары да, юллары да, әйдә. Зәйтүнә! Зәйтүнә, сөйләшә, Зәйтүнә, нәрсә булды? Зәйтүнә! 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 Мөмкинме? Исәнмесез, булдыгызмы? Чакыртканыгыз икән. Үзем дә сезнең янга барып барасың. Чакырткан башка правлениегә. Аннан соң үзем әйләнеп төшәргә булдым. Вакытым да юк бит хәзер. Берәр хәл булмадымы? Бу нишләп чакыртканнар иде? Озак күренгәнем юк, сагынулар беткәннәр үзеңне. Ти, әйтмәсең инде. Эш күп бит. Кара әле син аны. Зөфәр кебек егетне ялгызын гына озакка калдырырга ярый диләр. Полислар да тик кенә куяр. Полистәге сестралар анда ого, сизмичә дә калырсың. Анысыннан курыкмыйм ла мин. Шулайдыр шул. Эх, шундый чибәр хатын-кызны полис хатыннарына алыштырып буламы инде ул? Ябышып та киткәнсең үзе. Җәй бит бу. Ничего, артыгын йоклау зарарлы ул. Кирәк, синең кебек чибәр хатын. Йә, ярый, больницадан килә шул. Озын сүзнең кыскасы шул булыр. Зөфәрне бүлектән чыгаралар. Бу бит әле яңа. Шундый чибәр хатын янына кайткач, аягына нинди бал керде? Мин бит көннәр буе эштә. Аның белән утырырга вакытым юк. Әнкәсе дә үлеп китте. Ул бит ялгызы гына калачак. Ялгызың гына калдырмыйсың инде. Син бит аның хатыны. Хатыны дип авыру ир янында утырыйммы? Нишлисең инде? Өлешеңә тигән көмешне утырасың, утырасың. Ә мин булмасам нишләргә? Чыгарып урамга ташларлар идеме? Андыйлар өчен инвалидлар йорты бар. Кара әле. Мөнир Миңнуллович. Бәлки, Зөфәрне дә вакытлыча шунда урнаштырам. Белмим, бу бит бик җитди, бик авыр эш була. Мөнир Миңнуллович, сез башлап җибәрсәгез, ерып чыгасыз. калыйк, сөйләштекме? Эш тә күп. Рәтле эштә йөрсәң ярый да. Кара әле, Зөфәр, менә нәрсә бар. Бер алмады. Авылга кайтканда ике марҗаны өйләренә кайтып куйды, шулар бирде. Каян Йә, әйдә. үзеңә? Чыгып тора дия беләме, Зөфәр? Мин әз генә. Ә? Әз генә димә, әз генә. Алып кайт дим. Син нәрсә? Үзең айнагач, кеше булдың әле, ә? Бар дим. Минем мондый хәлгә төшкән булмады. Онытма шуны, булмады. Абдулла, җаным, бар инде, ә? Миңа нәрсә булса да ярый бит. Такикал алдыңгы, сикерә торган. Нәрсә эчкәнен үзең дә беләсең. Бар инде, бар, җаным. Беркем, беркем, беркем өйдә юк, онытма шуны. Бүген кеше Сабан туенда. Сабан туе. Әйе, бүген Сабан туе. Хәзер не диярсең? Юй! Дөрес. Сабан туе июньдә була иде. Иңелән шуның белән тора. Тукай, ә син, син әбиләр янына бар. Алар, алар ничә диде? Үзем булып барган булсам, сөйләтер идем дә. Әлеге уеннарымны тыңлата шул. Абдулла, бар инде, ә. Әнә, сөлгене, сөлгене ал. Аракы алмаштыр. Бар. Сабан туеның билгесе булып, истәлеге булып, бердәнбер сөлген калмасын, анысына тимә инде. Кирәкми ул миңа хәзер, кирәкми. Мин аракыны да кил. Бар алып кайт. Бар инде, ә. Син хәлеш. Белмим, булыр микән? Бар. Бар. Кая була ул сине? Караңгы таптыра. Син шуңа кит инде. Зөбәр, сиңа ни булды? Син һаман монда мени әле? Бар инде дим, бар. Син арасы түгел. Бар. Син нинди хәлгә төшкәнеңне беләсеңме? Сиңа каралык булыр бит. Болай ярамый, үз-үзеңне бетерәсең. Намазы. Сиңа тизрәк дәваланырга кирәк. Кем чакырды сине монда, ә? Кем чакырды? Абдулла, бар дим. На, бир әле монда. Һәм Бар. күзләреңне тот. Син нишлисең, ә? Бу бит Сабан туе сөлгесе. Аны аракыга алыштырырга ярый димени? Юлы ник пычагыма ди? Мине судан алып чыктыгыз, ә? Синең мондый Шунда хәлгә тончыгасың гына калган югыйсә. Синең мондый хәлгә төшкәнеңне белмәдем бит, ә? Тизрәк больницага барырга кирәк сине. Иртәгә үк барабыз. Минем бик яхшы таныш врачым бар. Кирәкме? Кирәкме? Минем башка айныйсым килми. Айныйсым килми. Көзләре җитте, кызыл миләшемнең, Утта янып бер яше. Әле кешеләрдә ачы күз яше. Сине сагынып елый миләшем. Рәхмәт бик зур. Инде рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Казан. Менә сезгә Мамадыш халык театры бүген Әмир Камалиевның Аманулланың җәйге кырау әсәрен алып килде. Инде сезгә бик ошагандыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт. Рөхсәт итсәгез, үзебезнең актерлар белән таныштырып китәр идем. Инде хөрмәтле каралар, безнең Илшат ролендә Салих Садыков. Хабулла ролендә Инсаф Гасимов. Мөнир ролендә Алмаз Гарифуллин. Регина ролендә Илнара Гимаева. Нәргизә ролендә Алинә Галиуллина. Шәүкәт ролендә Алмаз Шәрифуллин. Зәйтүнә ролендә Энҗе Шагиева. Егет ролендә Ринат Закиев. Һәм инде Зөфәр ролендә Илмир Сәмигуллин. Дамир ролен башкарды, спектаклебезне сәхнәгә куйды Мамадышыбызның халык театры режиссеры Айназ Нургалиев. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.